соңгы арада әти әниләрнең улгаюын сизә башлагач, моңсу һәм менә һәрвакыт авылдан киткәндә машинага утыргач, миңа шундый авыр, шундый елыйсы килә, елыйм. Әлегә мин аны кабул итә алмыйм. Менә шу буыннарның үсү, алмашынуын һәм әти әниләрнең улгаюын. Әтием китер алдыннан мин аның картайганын беренче тапкыр күрдем һәм сиздем. Әти-әни белән аерылу ул иң авыр әйберләрнең берсе. Без башта шулай кичкенә чакта аерыла башлыйбыз әкренләп. Анда без аны күрмибез, сизмибез, чөнки без шәхес буларак үсәбез. Ул вакытта безнең аңарга вакытыбыз юк. Шәхес буларак үсеп җиткәч, без аны аңлый башлыйбыз. Чөнки безнең үзебезнең әти-әни булырга вакыт җитә. Ләкин без әти-әниләргә мәхәббәтнең мәгънәсен, тормышның мәгънәсен бүләк иткән кешеләргә карарга тиеш кебек. Картаю аша тормышның бәясен белергә өйрәнсәк, әти-әнинең менә кабул итеп менә шундый чакларын, аларның никадәр бәхетле булуларын аңлап, шушы яшькә җитә алуларын, авырмыйлар. Авырсалар да, алар тырышалар яшәргә. Менә минем әти вакытында медицина хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итмәде. Шуңа күрә ул иртәрәк үлде. Ләкин мин аны да кабул итәм. Чөнки ул аның шәхес буларак сайлаган язмышы. Менә без әти-әниебезне менә шулай итеп зурлап хөрмәт итә алсак, аларның картаюын, аларның бәлки тиздән китүен дә кабул итә алабыз. Минемчә, ул бик зур тәҗрибә. Без аны аңламыйбыз гына, без аны авырту итеп кенә кабул итәбез. Ә ул безнең күңелебезне киңәйтә торган бер әйбер.